Хәзер игътибарыгызга Татарстан Республикасының Мәдәният министрлыгы белән берлектә әзерләнгән мәдәни ярдәмче сәхифәсен тәкъдим итәбез. Без бу атнада республикабызның мәдәният оешмаларында узучы спектакльләр, күргәзмәләр, концертлар һәм премьералар турында сөйлибез. 9 ноябрьдә Буа дәүләт драма театры сәхнәсендә Салават Юзеевның «Акылсыз никах» яки «Кияү урлау» дип аталган пьесасы буенча куелган «Никах» спектакленең премьерасы. Режиссеры Владимир Кузнецов. «Никах» кияү белән кәләшнең кавышу йоласы. Спектакленең нигезендә маҗараларга корылган киеренкелек. Кәләшне урлау йоласы күп кенә халыкларда бар, ләкин кияү урлау ул нонсенс. Моны үз күзләрең белән күрергә кирәк. Кыскасы, сезне җырлы биюле күңелле тамаша көтә. 10-11 ноябрьдә Галискар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының кече залында Буа дәүләт драма театрының «Шыбага» спектакле күрсәтелә. Әдәби композиция авторы һәм режиссеры Тимур Кулов. Бу спектакль татар авылы халкының мәхәббәт, талант, бурыч, яшәеш, үлем турындагы уй тәэсирләрен чагылдырган мозаика. Спектакль авыл хатын-кызлары белән аралашуга, халык җырларына, биюләренә, милли йолаларга, гореф-гадәтләргә нигезләнгән. Спектакль беркемне дә битараф калдырмас, чөнки бу татар халкының тарихы, мәдәнияте, көнкүреше һәм язмышы гына түгел, элеккеге буыннардан күчкән тарихы да, тарихны онытырга ярамый. Шунсын да билгеләп үтәргә кирәк, спектакль Алтын битлек фестиваленең лонг битенә эләккән. Бу театр бүген зур күтәрелеш кичерә. Һәм театрның үсешен билгеләүче шу ике спектакльне сезнең күзлектән килеп күрү һәм сезнең фикерне ишетү безгә зур бәя булачак. Без сезне көтәбез. Килегез, рәхмәт итегез. 12 ноябрьдә Казан яшь тамашачылар театрында Григорий Остер әсәре буенча куелган «Папа-мама логия» спектакленең премьерасы. Режиссеры Родион Букаев. Язучы Григорий Остер һәм популяр Майнкрафт видео уенын нәрсә берләштерә? Родион Букаевның «Папа-мама логия» спектакле. «Папа-мама логия» ул өлкәннәр, аларның яшәү тирәлеге, проблемалар һәм гадәтләр турындагы фән. Алёша исемле малай әлеге фәнне ныклап өйрәнергә булган. Күзәтү объектлары сыйфатында үз гаиләсен, әтисен, әнисен, бабасын һәм әбисен сайлап алган. Дөрес, гаилә баланың тикшерү усулларын гел хупламый. 13 ноябрьдә Казан яшь тамашачылар театры сәхнәсендә Владимир Набоковның «Приглашение на казнь» спектакле. Режиссеры Илнур Гарифуллин. Спектакль Татарстан Республикасы театр әһелләре берлеге грантына куелган. 13 ноябрьдә Туфан Миңнуллин исемендәге Түбән Кама Татар дәүләт драма театры сәхнәсендә Рыкаил Зәйдулла пьесасы буенча куелган «Нәгыймә» дип аталган спектакль. Ул Нәгыймә Айтматованың язмышына һәм тормышына багышлана. Бөек кыргыз язучысы Чыңгыз Айтматов әниләр язмышына багышланган күп кенә гаҗәеп әсәрләр иҗат иткән. Аларның барысы да үз әнисе, татар хатын-кызы Нәгыймә образы аша узган. Концертлар турында. 9 ноябрьдә Салих Сәйдәшев исемендәге дәүләт зур концерт залында Казан дәүләт консерваториясе Рөстәм Яхинның 100 еллыгына багышланган концерт уздыра. Ышанам дип аталган программада консерватория студентлары, чыгарылыш сыйныф укучылары һәм педагоглар катнаша. Беренче бүлектә солистлар һәм инструменталь ансамбльләр, икенчесендә Ренат Халитов җитәкчелегендәге Татарик оркестры һәм яшь җырчылар чыгыш ясый. 11 ноябрьдә ел саен үткәрелә торган органы плено Казан консерваториясенең орган формуксаларында концерты була. Ул орган һәр вакытта да традицияләр һәм заман дип атала. Композитор Фәрит Яруллин иҗат иткән беренче Шүрәле балетына 80 ел тула. Ля Примавера Казан камера оркестры һәм Рөстәм Абязов бу датага үзенчәлекле проект Шүрәле сюитасы премьерасын әзерләде. Ул 12 ноябрьдә Альбина Абсәләмова шигырьләре, Яруллин, Сәйдәшев, Яхин әсәрләре белән бергә концертта яңгырый. Чакырылган солист Новосибирскидан Дания Хайбуллина. Концерт Пушкин картасы проектына кертелгән. Бүгенгә менә шулар. Мәдәниятле халык, бай халык, мәдәният, сәнгать казанышларын, гореф-гадәтләр, йолаларны яхшырак белим дисәгез, театр, концерт, күргәзмә залларына рәхим итегез.